Devam итәбез. Шушы көннәрдә үзенең 62 яшьлек туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Айсылу Саид кызы да билгеләп үткән. Бәйрәм шәкәев булдырып, рәхмәт һәм хөрмәт сүзләрен безнең тапшыру аркылы аңа кызы Кадрия, кияве Усман, оныклары Камил, Камилә җиткерергә булдылар. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың, ни кадәр без бәхетле икәнне. Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерлебез, бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар, әбекәй дигән сүзләре авызыдан йөзелми яшиләр. Әни, мин кыз кеше, синнән гел үрнәк алам. Акыллы киңәшләреңне йөрәк түремә салам. Йокларга яткан чагыңда Ходаебнан гел сорыйм. Әниемә сау-сәламәт, бәхетле картлык юрыйм. Киявең дә, кызың да сине бик хөрмәт итә. Оныкларың да әби назын, әби кочагын көтә. Бар якыннарыңның да син хәлен белеп торасың. Туганнарың килгән чакта тәмле табын кырасың. Әни, чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Безнең белән бик озак яшәвеңне көтәбез. Син бит кояш нурларыңның җылысында бик рәхәт. Барысы өчен, әни, сиңа зур рәхмәт. Хөрмәтле Айсылу Саитовна, балаларыгыз күчтәнәш итеп Әнвәр Нургалиев башкаруында Әнкәй дигән җыр бүләккә салдылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Төнге күкләрдән тамчылар тама, күз яшы ялтырый шәм яктысында. Юләр елларым исемә төшә, шу еллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа. Ешкына сине юкка борчыдым, әйткән сүзеңне һич тыңламадым. Йокысыз төннәр, ачык күз яшың, әнием, ышан, мин бик үзгәрдем. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа. Вакытлар узгач барысын аңладым, әнкәй күңелен күп яраладым. Һәр җыер чыгаңны мин үпәр идем, башка рәнҗетмәм сине бәгърем. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа.